Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Гаиләләр тарихында ил тарихы. Башкортстанда Шиһабетдин һәм Кыямәтдин Хафизовларны искә алдылар. Алар ямарт булдылар, ашаттылар, әбәйәт булды. Гайшәләр. Татарстанның Әгерҗе районы Саклау авылында мөселманнар җыены үтте. Бу очрашуларыбыз инде менә динебезнең күтәрелүенә, халыгыбызның, балаларыбызның дини мәхәббәт уятырга сәбәпче булса иде инде. Оренбург өлкәсендә яшәүче Садриевларның нәсел вәкилләре шәҗәрә бәйрәме оештырды. Мин үзем Садриевнесеннән беләм, үземнең нәселемне уңган кеше, ипи салганнар, баш кайнатканнар, кылмак җыганнар. Менә шуны үземнең балама да өйрәтәсем килә. Татарстанда 49-нчы тапкыр Фәйзуллин йөзүләре узды. Һәр су вакрыу, һәр йөзү үзенә күрә сынау. Табигать баласы була, үзенә сынау. Узган тапшыруда Хафизовлар җыены турында сүз барды. Һәр гаилә тарихында халкыбызның кичерешләре, илебезнең үткәнен өйрәнеп, якыннарыбызның тормышындагы вакыйгаларны беләбез. Россия тарихында иң фаҗигале битләрнең берсе 1920-23 елларда булган коточкыч ачлык сәбәпле туган җиреннән читкә китәргә мәҗбүр булучылар. Тарихи мәгълүматлар буенча ул чорда Татарстан 600 меңнән артык кешесен югалткан. Илебез тарихының икенче фаҗигале чоры – репрессияләр. Хафизовларда 1929 елда кулак дип хөкем ителә, ә гаиләсен репрессияләп Уралга сүрәләр. 100 елга якын вакыт үткәч, абыйлы энеле Шиһабетдин һәм Кыямәтдин Хафизовларның дәвамчылары нәсел шәҗәрәсенә җыелып, ата-бабаларын искә алды. Узган гасырның 20-нче еллары башындагы коточкыч ачлыкның документаль кадрлары. Рәсми мәгълүматлар буенча 1921-22 елларда гына да Идел буенда 5 миллионнан артык кеше һәлак була. Ачлык, шулай ук ил җитәкчелегенең авыл халкына карата салым сәясәте ул чорда крестьяннарны туган җирләрен ташлап китәргә мәҗбүр итә. Үз гаиләсен саклап калу өчен Кыямәтдин Хафизов та юлга чыга. Себер аша 1000 чакрымнан артык юл үтеп, берничә айдан Беларус шәһәренә килеп туктый. Монда ул урман хуҗалыгында эшли башлый. Озынкөл авылыннан хәзрәт бер көнне аны үз авылына тегермән төзүдә ярдәм итәргә чакыра. 1923-24 елларда Кыямәтдин биредә су тегермәне төзеп тегермәнче була. Барлыгы ике авылда, Учал районының Озынкөл һәм Әбҗәлил районының Аслай авылында тегермәннәр төзегән ул. Аслай һәм аның тирәсендә яшәүчеләр Кыямәтдинне сугыштан соңгы ачлыктан кешеләрне коткарганы өчен аеруча рәхмәт белән искә алалар. Бөтен кешене караңыл, апа. Апа безне азыктырман ул. Барыбер бөтен кешене караңы һәйбәт булды, кеше йомшак булды. Алар йомарт булдылар, ашаттылар, әбәйәт булды. Гайшәлә. Ачлыкның нәрсә икәнен ишетеп кенә белми тегермәнче Кыямәтдин. Магниткада сүргендә, шәнчкеле тимер шыбык белән уратып алынган махсус бистәдә яшәүче туганнарын да яшерен рәвештә азык белән тәэмин иткән. Колхозлаштыруны башлап, совет корылышы крестьян сыртын икенче тапкыр сындыра. Түбән Тарханда яшәгән 67 яшьлек Шиһабетдин Хафизовны кулак буларак 1929 елның декабрендә үк хөкем итәләр. Ә ана гаиләсен 1931 елда магниткага сөрәләр. Кешеләрнең язмышына тискәре йогынты ясап, кан кардәшлекне, күп гасырлы гаилә традицияларын җимерергә омтылган Сталин шырында Кыямәтдин абыйсы Шиһабетдиннең балаларын да үз канаты астына ала. Бүген аларның нәсел дәвамчылары бергә җыелып, Аслай авылында Кыямәтдиннең хезмәте хөрмәтенә дә куелган обелиск кырына агачлар утырттылар. Постаментта шулай ук Кыямәтдиннең үз кулы белән кисеп ясаган тегермән ташы да куелган. Ул тегермәнче генә түгел, һәр эшнең остасы да иде дип искә алалар Кыямәтдинне биредә. Әлгә кадәр күп йортларда ул ясаган сандыклар тора. Бөтен кызлар, агызын вакытта кызлар шул бабайның хандыгы белән киттеләр. Ул бабайның дөньяла юк бабай булды ул. Эшмәне лә тапмай да, эштән башканы белмәне. Оста, Құлы шындай матур болды аның. Бек ақылды бабай болды ол. Бұрынғы сауқыған, динді тұтты, положымды динді.
иң қуандырғаны инде ошо яқтарға келіп, төпләнеп, бүтін халық үшін хизмет иткән Қияметдин Олатайға арынап, обелисктің яңыртылуы. Изге ғамәл ақырлап көңіл ашуға күште. Мұның үшін үш күлінің бірсі янындағы бұлында туғанларының зур тобыны құрылды. Когда-то меня еще бабушка учила, и Абика Зайнап. Бәліш ясарға миңа әнейм һәм Зейнап әбей үйретті. Мирас бойынша пішіріп, барысында сыйлайым. Миңа хәзір онығымда болуша. Бүкінні бір туған Шиһабетдин һәм Қияметдин Хафизовларының 150 онығы һәм онықчылары жиылды. Һәр кім үз ғойләләрі білән яқнанырақ тоныштырып, ата-бабалары турындағы үз хатирәләрі білән уртақлаштылар. Яшьләрге тамырларының Татарстаннан икәнлеге турында сөйләделәр. Я знаете, о чем сожалею. Беләсезме, нәрсә үкенешле минем өчен? Әтием Латыпов Хорис Шарип улы мондай мизгелгә кадәр яши алмады. Ул бик шат булыр иде. Мин килен Латыпова Хариса Шариповича. Мин сроду белмәдем, что аларның шундый күп туган. На 50% даже не предполагал, что столько у нас родственников. Без шул кадәр күп дип уйламаганда идек. Нәсел тамырларны торгызуны барыбыз да хуплыйбыз. Познакомить, перезнакомить своих детей. Балаларыбызны, оныкларыбызны, оныкчыларыбызны таныштырырга. Алар үзләренең башлангычларын, нәселенең кайдан килүен белергә тиешләр. Күл янындағы алан төрле спорт һәм милли уйннарда катнашучыларны рухландырган тавышлар белән дә тулды. Кемдер интеллектуаль спортта ярышса, ә кемдер сәләтен күрсәтә. Өлкәннәр дә, балалар да күңел ачты. Оештырылган шәҗәрә туганнарны берләштереп кенә калмады. Ә иң мөһиме, яшьләргә кирәкле этәргеч тә бирде. Кызыксына башладым, нинди безнең гаиләбезнең тарихы. Һәм әти әнидән сорыйм, кем нәрсә белә безнең. Всем наследникам, наверное, хотел бы передать, что барлык варислар да үзләренең ата-бабаларына лаеклы булсыннар. Аларның безнең өчен эшләгәннәрен хөрмәт итсеннәр иде. Шундый бабамның нәсел дәвамчысы булганыма мин үземдә ниндидер җаваплылык тоям. Гөлдәр Хафизова, Рәмис Сафин, Денис Смоленцев, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар, Татарстан һәм Башкортстан. Әгерҗе районы Соклау авылында мөселманнар җыены үтте. Елдагыча әлеге җыен дәүләт саклауына алынган тарих архитектура истәлеге булган Соклау мәчете янында үткәрелде. Район мөселманнарының еллык җыелышында шәрәфле кунак буларак Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев җитәкчелегендә республика казыйлары катнашты. Очрашу Коръән аятләре, үтемле вәгазьләр Соклау авылы тарихын искә алу белән үрелеп барды. Җыенга килүчеләр арасында Киров өлкәсеннән һәм Ижау шәһәреннән дә мөселман кардәшләр бар иде. Тулырак киләсе сюжетта. Җыенга халык агыла. Әгерҗедән генә түгел, күрше Удмуртия республикасыннан, Киров өлкәсеннән дә килүчеләр бар. Чара башланганчы ук авылның мәчетнең тулы тарихы белән кызыксыналар. Бу мәчеткә менә татар авылы булган мәчетле мәдрәсәле һәм инде таш мәчетләребез инде менә шуңа күрә инде бабаларыбыз мәңгелек булсын өчен шулай салып калдырганнар. Җыенның Саклау авылы мәчете янында уздырылуы юкка түгел. 1911 елда салынган Аллаһ йорты дәүләт саклавына алынган. Тарих архитектура истәлеге булып тора. Ауыл урман ішінде урнашқаш, мәшет совет чыры вақытында да ябылмаған. Тарихны сақлау мақсаты білән, бірінші тапқыр мұндай ұшрашуға мүсілманнар 2005 елда жиылған. Төп ұйыштырушылар ол вақытта район мұқтасибе Азат Хазрат Гатин һәм Қырынды ауылы имамы Мөбин Каримулин болалар. Қырынды ауыл мәшеті башлады. Бүтінісін өзіміздің күшіміз білән. Шушыны келіп жиыштырып, ул вакытта безнең мөхтәсибез Азат Хазрат Гатини. Елдан ел җыенның дәрәҗәсе катнашучылар саны арта. Быел Татарстан Республикасының баш казые Җәлил Хазрат Фазлыев җитәкчелегендә 30га якын казыйлар, имамнар килгән. Иң мөһиме менә аралашу. Бер-беребездә тәҗрибә актарышу һәм бер-беребезгә ярдәм итү. Менә шуңа күрә менә бүген бу очрашуларыбыз инде менә динебезнең күтәрелүенә, халыгыбызның, балаларыбызның дини мәхәббәт уятырга сәбәпче булса иде инде. Халык үтемле вәгазьләр, Коръән аятләре тыңлап, ел буена җитәрлек рухи язык алды. Дин кардәшләр очрашты, күреште. Беренче башка уздырыла башлаулардан бирле катнашам. Аннар берничә тапкыр газеталарга яздым үзем тарихын,
ничек уздырылганын. Ошрашууга мәшитне салдыручы сәүдәгәрләр Зәйтовларның туганы Шамил Зәйтов та кайткан иде. Азанда яшәсә дә, бүгенге көндә дә гаилә тарихын кадерләп саклый. Мәшитне төзекләндерүдә дә зур ярдәм күрсәткән. Минем бабайның әтисенең братлары Ахмад Шакир хаҗи и Шахабуддин хаҗи бу мәчетне салдылар. Монда авыл булды. Ахмад хаҗи ул шакырды монда кешеләрне, аның җирләре булган монда. Минзеле районыннан шакырды кешеләрне, аларга җирләр бирде, йортлар булышты соларга. Яңгыр явы аркасында очрашу иман йорты ишендә дәвам итте. Саклау авылы мәчетен төзекләндерүгә, җыеннар уздыруга ярдәм итүчеләргә Татарстанның диния нәзәрәтеннән рәхмәт хатлары тапшырылды. Азат Хәзрәт Гатин мөфтиятның 30 еллыгы уңаеннан медале белән бүләкләнде. Өйлә намазыннан соң очрашу күмәк көч белән әзерләнгән зур табын артында дәвам итте. Әгерҗе районыннан Нәзир Нәманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Оренбург өлкәсендә яшәүче садрифларның нәсел вәкилләре шәҗәрә бәйрәме оештырды. Мин үзем садринәсеннән беләм үземнең нәселемне уңган кеше ипи салганнар, баш кайнатканнар, кылмак җыганнар. Менә шуны үземнең балама да өйрәтәсем килә. Татарстанда 49-нчы тапкыр Фәйзуллин йөзүләре узды. Һәр су вакрыу, һәр йөзү үзенә күрә санау. Табигат басы булар, үзенә санау. Оренбург өлкәсендә яшәүче Садриевларның нәсел вәкилләре бергә Бабай шишмәсе янында җыелды. Иске Мөэмин авылында туган бу нәсел Әсәкәй районында беренчеләрдән булып үз шәҗәрә бәйрәмен оештырды. Җыенның мәдәни өлешенә ям өстәүче дә нәселнең талантлы һәвәскәрләре булды. Ә иң мөһиме гаилә тарихын яш буынга җиткерү иде. Шәҗәрә бәйрәмен уздыру максаты турында Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Сәләмова. Табигатның бер гүзәл пишмәгендә, Бабай шишмәсе янында гадәти булмаган очрашу үтте. Шәҗәрә бәйрәмен үткәрүнең максаты да ул авылның проблемаларына игътибар юнәлтү. Иң мөһиме үз гаилә тарихын яш буынга җиткерү. Бүген эш зур нәсел җыелды. Мин Гаҗетдин бабайның, Гайнетдин бабайның һәм Бәшир бабайның оныклары, оныкчыклары. Әйе, хәзер инде 100-гә якын эш бер туганның балаларын ак, кызыл, зәңгәр төстәге тосмалар буенча гына аерырга була иде. Бу көнне үз шәҗәрәләрен буын вәкилләре, нәсел дәвамчылары тәкъдим итте. Нәсел тарихы, гаилә тарихы да. Җиде бабаңны белү фарыз, олыларны олылау, туган тумачаңны, нәсел нәсебеңне белү фарыз. Я представитель рода Садриевых. Мин Садриевлар нәселе вәкиле. Сахия Башир кызы минем тормыш иптәшем, Хәмитнең әбисе. Аның 6 кызы бар. Без аның өлкән кызы Мәдинәнең вәкилләре. Шәҗәрәдә нәсел 8-нче буынга кадәр тәкъдим ителгән. Менә монда минем кайнанам һәм аның барлык балалары. Ә монда алар үзләренең оныклары белән. Торам инде хәзерге вакытта Татарстанда. Әлмәт дигән шәһәрдә без үстек Аглюиннар гаиләсендә 5 бала. Әтием, әнием исән сау. 4 бала, 10 внугым, 1 правнугым. Аллага шөкер, бай мин. Аралашып яшибез туганнар белән, гөрләшеп, Аллага шөкер. Йырлашып Садрифлар нәселе булабыз иде. Минем әтә Шафик исемле, әни Миннур. Менә шуларның малайлары була, 2-нче малае. Без җиде бала Рәүлә исемле минем иптәшем. Безнең 3 бала булды. 3 малай. Авыл тарихы ул нәсел тарихы. Әлеге Садриевлар нәсел агачы туганнар истәлекләреннән җыела. Киләчәктә бу исемлектә яңалары да өстәләчәк. Безнең әтә белән әниебез тоже бик уңганнар иде әбиләренә, бабаларына ошап. Әтибезнең гомер буе механизатор, тракторист, тракторный бригадир булып эшләде. Бәйрәмгә яраклардан кайтучылар да күп булды. Тантананың мәдәни өлешенә ям өстәүче дә талантлы яшьләр иде. Яше җирдә сабырдыр. Эзләрең суынмасын. Әби бабаларының бала чакларын искә төшереп, уенда уйнаттылар. Бер шартым бар. Кем туғы башы, патыркны? Шуңа жаза бирәбез. Олылар да күңел ачты, бүләкләр дә атты, ә яшьләр бер-берсе белән танышты.
Иске Мәмин ауылында 350 ләп кеше яши. Шул исәптән 18 мәктәп яшендәге балалар. Бу көнне нәсел вәкилләре тәҗрибә туплап кына калмады. Олар шәҗәрә ясау ысуллары белән дә уртаклашты. Иске Мәмин ауылында туган Садриевлар нәсел вәкилләренең шәҗәрә бәйрәме башкаларга да үрнәк булсын дигән теләктә калабыз. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсаләмова, Ринат Абсаләмов, татарлар. Татарстан Республикасының Тиләше районы Улы Мәтәскә авылында Фәйзуллин йөзүләре узды. Бу чараның башлангычында торучысы һәм актив катнашучысы халык шагыйре Рауил Фәйзуллин. Әлеге спорт һәм әдәбият бәйрәме инде 49-нчы тапкыр уза. Катнашучылар әйтүенчә, әлегә кадәр бер сулыкка ике кермәгәннәр. Татарстанның төрле районнарында, Иделдә дә, Чулманда да, Казансуда да йөзгәннәр. Бу юлы бер төркем журналистлар, җәмәгать эшлеклеләре утырган машина Тиләшегә кузгалды. Зур шәхесләр бүген бездә кунакта, шуңа күрә рәхмәт, Аллаһның рәхмәте булсын килүегезгә. Тиләше районы шигендә очрашканнан соң киләсе тукталыш Улы Мәтәскә авылы мәдәният йорты янында булды. Биредә тырыш авыл халкының көзге уңышыннан күргәзмә ясап куйганнар. Иң зур кабак 30 килограмм һәм аны Гысман Гали Әхмәтов үстергән. Күргәзмәне карагач мәдәният йорты эшенә үттек. Кунакларны җәүһәр ансамбле каршы алды. Гомумән, Улы Мәтәскә авылы мәдәният йортында 9 берләшмә эшли икән. Балалар һәм өлкәннәр театр, җыр, бию түгәрәкләренә тәмле тамак берләшмәсенә йөри. Гомер буе инде шул кеше арасында эшләгән кешеләр инде без. Шуңа күрә менә өйдә ятасыбыз килми, хәзер бит инде барыбыз да берәр генә торабыз. Күбебезнең иптәшләребез юк инде. Кайсы авырты, кайсы ничек инде шулай менә шулар. Шуңа күңел тынычлыгы эзләп киләбез. Мәдәният йортындагы авыл халкы белән очрашу Фатих Хисниның кабак әсәреннән үзек белән башланып китте. Юкка түгел, Улы Мәтәскә Татарстанның халык язучысы Тукай бүләге иясе Фатих Хисниның туган авылы. Фатихны аны бик яхшы беләбез. Ул аны мин хәтерлим әле үсмер вакытта җәүлек шыкмагын совет әдәбиятын көтеп алып укыган хәтерләр бик ярата укыган. Соңра инде аралашырга туры килде мин язучылар союзында эшләдем 5 ел. Минезем күрше районнан. Бу яклар бире тиләш яклары безгә якын. Тел ягыннан булсын, моң ягыннан булсын, аралашу ягыннан булсын. Мин дә кеч атталы хәтерләдер дигән тиләш ягыннан биш ел әтле. Беләзекләр менә безгә милләт ничә бүр, менә шу беләзекләр алар бөтенесе күрше тиләш ягындагы осталарның, ювелир осталарның эше хезмәте. Әле алар хәзер дә бар. Авылга безнең яклары килделәр итүчеләр. Менә Фатих абыйның әсәрләре дә бар ул. Язучылык хезмәте дә ул акыл хезмәтенә керә. Акыл хезмәтен нәтиҗәле башкарыр өчен сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән икенче бер төшенчә дә бар. Менә бүген безнең бәйрәмебезнең үзәгендә торган Рауил Фәйзуллин сәләмәт тәндә сәләмәт акыл дигән төшенчәне бик тирәннән аңлаучыларның берсе. Менә мин үзем хәтерлим, иң беренче шул 80-90-80 елларда без бадминтон уйнап Казанкада сиңа сезгә ярып изәйдек. Без инде Ремзил абайдан монда, менә Ремзил абай белән баржалар кебек артыланрак барабыз. Рауил Фәйзуллин ул ракета кебек изәйде яшәгән, хәзер дә бишәнгезә ул кире бирла да килә, кире бирла да килә. Мәйтәм, нишләп алай бирласың син? Батып китсәгез, яш агырны батырып бетергәндә мине бит күзендә ашырмаячаклар иде дип мин торып киткәнсең. Йөри, йөри торганнан соң мәйтәм, Рабил абый әйтәм. Синең исемне үзгәртергә кирәк инде хәзер мәйтәм. Таш ни китергә ныграк мәйтәм. Бу йөзүгә охшый иде. Әйдә булай әйтәбез. Синең фамилияңны монда әйтә, булай әйтәбез. Фәй Йөзүллин дип үзгәртәбез. Әйбәт бит инде. Фәй Йөзүллин. Фәйзуллин йөзүләре проекты белән язучылар җәмәгать эшлеклеләре инде Татарстанның Арча, Мамадыш, Лаеш, Биектау районнарында булган. Һәр урында халык белән очрашалар, шәхесләрне барлыйлар. Бик күп язучылар килеп, шушы сөекле үзебезнең туган
Авылыбызның язучысы Фатих Хөсни изләре буенча аларның изләрен барлау белән шөгыльләнүче язучыларны күрү безне укучыларны бик шатландыра. Мин үзем Фатих Хөснинең бөтен әсәрләрен укып чыктым дип әйтә алам, бик кызыксынам. Теләче районы шулай зурлап, безнең атаклы Фатих ага Хөснине зурлап, и менә Рауил абый Файзуллин, это легенда, менә 81 яшьтә шулай торып йөзә ул. Спортсмен буларак, менә мин әзме күпме көрәшче кеше буларак әйтәм, шок каткыч, этот горурланырлык и сокланырлык. И менә бу мероприятиедә шын мәгънәсендә тарихи вакыйга булды. Инде шараның әдәби өлешеннән спорт өлешенә күчик. Фәйзуллин йөзүләре өчен бу юлы түләмә инеше сайланган. Шактый тирән, 17 метр. Бикинг түгел, шулай да сулыкны әйләнеп чыгу берникадәр авырлык тудыра. Сулыкка керергә җөрәт итүчеләр Булат Хәсәнов, Данил Гыниятов, Ркаил Зайдулла, Римзил Вәлиев, Рауил Фәйзуллин һәм аның Мәскәүдә яшәүче оныклары Ильяс белән Камил. Менә ни өчен сез үзегез дә кермәдегез бүген йөзәргә, Марсель абый, сез мәсәлән? Мин үземнең тәнне диңгезгә әзерлим. Да кермәм. Мин үзем менә финишка килгәндә беренче булып килүне яратам, шуңа күрә ләкин бу сыракта Рауль Фәйзуллин узарга ярамый. Ләкин мин үз үземне мәҗбүр итә алмыйм. Өченче булып та килә алмыйм, икенче булып та килә алмыйм. Шуның өчен суга кермәдем. Катнашмаска гына булдыгыз. Әйе, әйе. Нишләп кермәскә булдыгыз бүген? Нишләп кермәдегез? Кешегә күрсәтеп, тегене бу әллә ниләр кылып, мин болай да булдырам, тегеләй дә булдырам, мин алмазхам өчен йөзә дә икән дип әйтмәсеннәр өчен. Сезнең сәләтләр болай да күп, тагын берсе күрсәтмисез. Чумсам, менә яртысына хәтле чума менә мин, дыхание яхшы, дизерчик кеше бит инде. Биредә кем беренче килә дигән сүз юк. Иң мөһиме бергә җыелышу. Күлдә йөзүнең энергетикасы башка икән. Әнде бу нәрсә бу күл, Мәтәскә уляндагы күл бигрәк тә миңа бик ошады. Һәм менә бер 50 минут, 1 сәгать йөзү башланды безнең Рауил Фәйзуллиннар белән бер 85-нче елдан бирле йөзәбез. Без Казан су ул вакытта чистаракта иде. Шунда башлады ул. Рауил Фәйзуллинга 81 яшь. Үзе әйтүенчә, чара инде 49-нчы тапкыр оештырыла. Язучы бу юлы да сынатмады. Күптән түгел генә аягын сындырып, гипста йөргән дип әйтмәссең дә. Йөзгәндә үзеңә ышанырга кирәк, чөнки су ул шактый хәтәр нәрсә, куркыныч нәрсә. Һәр суга керү, һәр йөзү ул үзенә күрә сынау. Табигать басы булар, үзенә сынау. Теләк бар минем, һәм шуңа күрә мин йөздем. Без беренче мәртәбә әле 3-нче ел Дәүтинең йөзләрендә катнаштык. Менә бу безнең 3-нче мәртәбә инде катнашу безнең 3-нче. Без теләп кайтабыз, теләп катнашабыз, Татарстанны яратабыз. Язучылар Фәйзуллин йөзүләре чарасын Татарстанның сулыклар булган һәрбер районында үткәрергә ниятли. Татар бугазына кадәр йөзәчәкбез дип шаярталар. Бу көнне спорт һәм әдәбият бәйрәменең программасы бик киң иде. Дәвамын киләсе тапшыруларда яктыртырбыз. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Олы Мәтәскә авылы, Теләче районы, Татарстан Республикасы. Тапшыруыбызны Татарстанның халык язучысы Аяз Гыйләҗев сүзләре белән төгәллибез. Татар халкы олуг әдәбиятлы, зур мәдәниятле милләт. Аның әдәбият сәнгатен үзләштер, даими кызыксынып бар, өйрән һәм башкаларга шуны сөйлә. Үзенекен кире каккан, үзен кире каккан. Ә без сезнең белән саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.